Хәерле кич, яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Бүген районыбыз авыл эшчәннәре һөнәри бәйрәмен тантана итә. Игенчелек һәм терлекчелек тармакларында башкарылган эшләргә йомгак ясала, киләчәккә максат бурычлар билгеләнә. Урып җыю эшләре тамамланып, иген бураларга салынды, мал туар җылы кураларга кертелде. Тормыш көнкүрешебез матур, табыннарыбыз мул. Димәк, ирешелгән уңышлар хакында сүз алып барырга мөмкин. Труд земледельца состоит в том, чтобы распознать этот характер, раскрыть все ее тайны. Нелегкий и ответственный труд животноводом. Он требует особой добросовестности и особенного внимания. Работу крестьянина не разложишь поровну на каждый день. Ее не измеришь ни светом дня, ни усталостью. Районыбызның авыл эшчәннәре үзләренең түземле, эш сөючән, булдыклы икәнлекләрен елның-елында раслап килә. Игенчелек, терлекчелек тармакларында яуланган югары күрсәткечләргә бар гомерен туган җире белән бәйләгән авыл кешеләре, механизатормы ул, терлекче, агроном, хисапчы, хуҗалык җитәкчесеме, һәр кайсының фидакарь хезмәте нәтиҗәсендә ирешелгән. Хотел бы всех вас поблагодарить за активную работу, за ваше участие, за ту лепту, которую вы вносите своим трудом и пишите славную историю нашего района. Совсем скоро мы отметим 85-летие района. Район достоин, наверное, таких хороших слов, наград. Я думаю, благодаря вашему труду, настойчивости, компетентности наших руководителей, специалистов, наверное, вершины, которые будет достигать район, они еще впереди. Ангам Атлабаевның Корайтман турында шигыры бар. Менә өстәлдә кимәкне күргәч, шундай юллап искә төшә. Әнкәй миңа кара икмәк шәйнәп, имезлеккә салып биргән дә, үзе киткән урак урырга. Илаганмын, ләкин чыдаганмын, икмәк белән торырга. Кара икмәк бәләкәйдән таныш, беләм аның кыйммәт икәнен. Бер телем өчен кешеләрнең тонга кадәр чират иткән. Икмәк хәле зур мәсьәлә булган. 100 граммлап аны бүлгәннәр, кош телдә шул граммнар өчен сугышканнар, хәтта үлгәннәр. Шул чакларны онытабыз бугай, әйтерсең дә күктән төшкәнбез. Беребез дә күктән төшмәгәнбез, кара икмәк ашап үскәнбез. Ул вакытлар мәңге кире кайтмас. Хәзер без ашыйбыз хәзер калачын. Тик калачын тәмен белер өчен без онытмыйк аның карасын. Без онытмыйк җәйге шилләрдә җиңсезгән көннәр икәнен. Без онытмыйк бәрәкәтле җирнең, кара җирнең, кара икмәген, шакмагашның алтын икмәген. Бәйрәм белән рәхмәт. Республика башлыгы Рөстәм Хәмитовның Чакмагыш районы республикабыз флагманы дип атавы юкка түгел. Чөнки районыбыз иген үстерү, терлекчелек продукциясе җитештерү буенча 2004 елдан алып алдынгылар сафында килә. Уважаемый Риф Сагдатулович, уважаемые труженики Чакмагышского района, разрешите мне от имени Министерства сельского хозяйства, от себя лично, сердечно поздравить вас со знаменательным событием вашего района, Днем работника сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности. Труженики Чакмагышского района достойно встречают этот праздник. Благодаря вам и вашим успехам мы имеем сегодня хорошие результаты в отрасли. Надо сказать, год был непростой. Это действительно проведение и Дня поля, и сложные погодные условия осенью. Но, несмотря на все эти трудности, мы сумели убрать самый лучший урожай в республике. У нас сегодня лучшие показатели, самые лучшие показатели в республике по животноводству. Мы сегодня лучшие даже по строительству животноводческих помещений, других производственных помещений. Есть большие недостатки, есть задачи, просчеты, мы о них знаем. У нас есть замечательные люди, плодородная земля, есть вы. Так что, я думаю, наши будущие победы еще впереди. Позвольте мне от имени Багаутдинова, вашего депутата,
передать вам самые сердечные поздравления с профессиональным праздником. Благодаря трудолюбию, силе духа и мастерству, бережному отношению к земле, чекмагушевцы вносят весомый вклад в обеспечение всеми важнейшими продовольственными ресурсами Республики Башкортостан. В хозяйствах и на предприятиях района все больше применяется инновационных технологий, которые значительно облегчают работу специалистам, повышают производительность, экологичность, позволяют разнообразить ассортимент и улучшить качественные характеристики продукции. Тырыш хезмәт китерер җимеш диелә халык мәкалендә. Бәйрәм тантанасында районыбыз горурлыгы булган уңганнар сәхнә түренә күтәрелеп, лаеклы бүләген алды. Ирешелгәннәр шик түгел, алга тагын да җитдирәк бурычлар куела. Ә чакмагыш уңганнары туган төбәгебезне данлауга бар көчен һәм тырышлыгын сала. Бүген безнең Чакмагыш районында зур бәйрәм. Даярклар, трактористлар, машинистлар, руководительләр һәм башка төрле специалистлар бик күп бүләкләргә лаек булдылар. Чөнки алар моңа лаеклы, алар бит инде ел буена эшләп, бүгенге көнгә шушы уңышлар белән килделәр. Киләчәктә дә безнең уңышларыбыз шушлай зур булыр һәм уңышлар безгә юлдаш булыр. Безнең хезмәт халыкка һәм халыкның маллары ширләмәскә төрле йогышлышлардан каршы ветеринар хезмәт күрсәтәбез. Бunda инде авыл хезмәткәрләре көнендә безнең уңышлар тоже зур. Районда йогышлышларның чыкмавына юл куймыйбыз. Тагын да алда көннәрдә дә исән-сау яшәп, халыкка таза, уңышлы, яхшы продукциялар җитештереп, барыбызның да тазалыгын саклыйк. Бәйрәм белән сезне барыбызны. Труженики Чекмагушевского района отмечают День сельского хозяйства. Они встречают этот праздник достойно, потому что сегодня в республике Чекмагушевский район и труженики хозяйства Чекмагушевского района являются лидерами, флагманами республики. Они достигли хороших показателей. Сегодня по производству зерна, по урожайности они лидеры по производству молока, за что хочу выразить огромную благодарность труженикам Чекмагушевского района, поздравить с этим праздником, пожелать успехов, счастья, здоровья и новых достижений. Баш калабыз Уфада авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне уңаеннан үткәрелгән тантаналы җыелышта безнең район вәкилләре дә катнашты. Алдагы видеоязма бүлекләнүчеләр хакында. Победа авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы районда көчле хуҗалыклардан исәпләнелә. Игенчелек һәм терлекчелек тармаклары буенча күрсәткечләрне елдан-ел арттыра баралар. Быелгы урып җыю кампаниясында яхшы оешканлык белән башкарып чыктылар. Ялан батырларының фидакар хезмәте мактауга лаек. Тырыш уңганнар бу төбәктә аз түгел. Комбайнчылар ярышын әйдәп баручы техникасы сәгать механизмы кебек көйле исеме район маяклары арасында. Хуҗалыкның алдынгы механизаторы Мәкки Камалетдинов елның-елында район, республика басмаларында шундый сүзләр белән мактала. Әлегелектән эшләп үстәгән комбайнда, техникаларда. Бәләкәй чактан әткәйдә помощник 4-нче класстан башлаган идем. Әти белән комбайннарда идек, уборка чалларында. Шөгендер алдык. Инәкеләр белән бергә. Шөгендер утап, шөгендер алып, шул бәләкәй чактан үстәгән шулай эшләп. Аны мәктәп, институтта бетердек. Зоотехникта булып эшләдем. Шуннан менә техникаларга күчтем. Хезмәтенә күрә хөрмәте. Алдынгы механизатор авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате көненә багышланган тантаналы җыелышта Башкортстан Республикасы хөкүмәте дипломы белән бүләкләнде. Әйбәт кенә эшләдек инде. Урып җыюда. Техникалар көйле булды. Еллар яңгырлы булды. Урып җыйыр бетергә тырыштык инде. Хуҗалар әйбәт булды. Вакытында техника мойы ягулы булып торды. Ашарга булып тора. Бернинди претензия юк аларга.
әйбәт булды. Авыл тормышын үзиткәннәр бәхетле. Үз көчләрен салып, барлык, муллык белән көткән дөньялары балкып тора. Тормыш иптәшем Мәкки белән без 1980 елны Уфада демонстрация вакытында таныштык. Мәкки ул вакытта авыл хуҗалыгы институтының 1нче курсына укырга кергән иде. Ә мин Уфада медучилищены да 4нче курста укый идем. 1985 елны без гаилә кырдык. Зилә Хәбиб кызы Каразирек фельдшер-акушерлык пункты мөдире булып эшли. Авылдашларының сәламәтлеге сагында уяу торучы доктор ул. Мәкки белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Өлкән уллары Илнур мәктәпне көмеш медальгә тамамлап, Башкорт дәүләт университетының физика-математика факультетында укый. Район хакимияте башлыгы Русия президенты стипендияларына лаеклы була. Әлеге вакытта яраткан эше, гаиләсе бар. Кызлары Эльвира да югары уку йортын тамамлаган, күңеленә ятышлы эш белән шөгыльләнә. Ратмир да яхшы укый, математика буенча олимпиадаларда катнаша. Балалары әти-әниләренең горурлыгы. Тормыш иптәшем гаилә башлыгы буларак бик тә үрнәкле әти дияр идем. Ул балаларына шундай эшчән итеп тәрбияләде. Бик акыллы. Biz барыбыз да бергә семья белән, балалар белән барлык булган эшләрне бердәм эшләйбез, бердәм. Иптәшем минем умарта карарга ярата, кортлар белән шөгыльләнергә ярата. Әйбәт кенә эшләп, бөтен икмәген алабыз, менә шушындай праздникка ашарына, акчасын була. Алдагы тырыш көннәрдә тагы тырышып эшләргә туры килгән шул. Башкортстан Республикасы хөкүмәте бүләгенә лаек булучылар арасында Победа хуҗалыгының алдынгы механизаторы Рамил Камалетдинов та бар. Күңел биреп эшләгән эшем өлге булсын дип эшли Рамил кебек уңганнар. Фидакар хезмәте өчен билгесе белән бүләкләнүе тырыш хезмәтенә олы баха. Мин шушы авылда туган битендә армия сафларында хезмәт итеп кайткач, 92 елдан бирле шушы хуҗалыкта эшләйм инде. Икенче хезмәт авыр хезмәт инде. Күп итеп эшләргә кирәк инде. Алны жалны белмәйчә дигәндәй. Ертәнге яктыдан кичке караңгы эшләргә кирәк инде. Мин бит инде 2нче ел Дужан тракторында эшләйм. Быел чәчүдә инде без смена белән эшләдек. Каразиректән әлеге алдынгы комбайнер Ларисимдә йөргән Ирбахаров белән ул көндез мин төнгөлектә чәчтем бит инде. Басу кырларны иңләүче һәр механизатор техниканың көйле эшләвен тәэмин итә. Ягулык майлау материалларына кытлык юк. Ярышып, шәмләнеп эшләү өчен хуҗалык җитәкчелеге тарафыннан дәртләндерү чаралары каралган, хезмәт хакы вакытында түләнә. Эшләгән кешенең акчасы була инде, менә колхозда бит инде акча юк диләр. Эшләсәң, иртәннән кичкә эшләсәң, эшләгән акчаңны эшләп алып була. Достойн акча алабыз бит инде. Әнисе апада бар гомерен туган колхозына багышлаган. Бүген балалары тәрбиясендә бәхетле картлык кичерә ул. Улы Рамил дә үзенең язмышын туган ягы, киндек каны тамган җир белән бәйләвенә бер дә үкенмәй. Авылны яратып, хәләл җефете ләйсән белән сокланырлык тормыш көтәләр. Рамил белән без инде 96 елны гаилә кырдык. Шуннан бирле бергә яшәйбез. Менә 3 бала тәрбияләйбез. Улыбыз Казанда 2нче курста укый, уртанчы улыбыз 8нче класста Сыйыш мәктәбендә укый, һәм төпчек кызыбыз Айсылу инде әле 3 яшь ярымлык кына үзебезнең кырда. Рамил инде уңган кеше. Ул уңган булгач, аңа ярып безгә дә уңган булырга туры килә. Ул бер вакытта да тик тормай, колхоз эшендә инде иртәдән кичкә хәтле эшләсә дә кайткач караңгымы, яктымы, йорт эшләрендә эшләшергә тырыша. Авылда яшәгәнгә Аллага шөкер үкенмәйбез. Авыл тормышы бит инде бик күңелле, бик кызык бит инде ул. Авыл җирендә менә сыерлар бузаулагач олы бер шатлык. Җәйгә чыксаң тавыгын килеп чыга, бер җирдән чебешләрен ияртеп, бу олы куаныш, олы шатлык бит инде ул авыл кешесе өчен. Киләчәктә инде балаларның Алла бирсә игелекләрен күрергә язсын, аларны өйләндереп, туйларын күреп, оныкларын күрергә язсын Алла бирсә.
Уңган кешегә эш карышмый. Киләсе елларда уңышлары белән килсен дигән теләктә Рамил. Авылдан аерылмаска инде андай бүләк алгач бит инде еще да тырышыбрак эшләргә була инде. Дип уйлыйбыз инде. Безгә шундый зур хөрмәт күрсәтелгәч инде. Сынатмас дигән булабыз инде. Ішкі эшләр органнары хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләде. Ішкі эшләр министрлыгының Чакмаш районы бүлекчәсе начальнигы вазифасын вакытлыча башкаручы полиция майоры Динар Даулетшин котлау сүзе белән чыкты. Органы внутренних дел были и остаются важнейшим институтом государственности, обеспечивающим правопорядок, безопасности личности и общества. В наши дни, как и, собственно, многие годы назад, внимание общества к деятельности МВД самое пристальное. Ведь сотруднику полиции дано очень значительные полномочия. Дано право действовать от имени государства. Ему доверена защита прав, свобод и законных интересов людей, доверена сама жизнь человека. Уважаемые соотносельчане и гости района, мы и в дальнейшем честью будем выполнять поставленные перед нами задачи служить родному Отечеству. Еще раз поздравляю всех ваших родных и близких с праздником и хочу передать свои поздравления тем, кто в этот праздничный вечер находится на боевом посту. Иминлек сакчыларына тәбрикләү сүзләрен район хакимияте башлыгы Риф Юсупов җиткерде. Исторические корни становления правоохранительных органов уходят в далекое прошлое. Менялись функции, структура, виды деятельности и название ведомства. Но неизменным оставалась главная защита общества и населения от преступников и обеспечения правопорядка. Это требует от вас ежедневного и подчас монотонного труда и рутинной работы. Уважаемые сотрудники, ветераны органов внутренних дел, именно вы вносите неоценимый вклад в укрепление правопорядка и общественной безопасности Чекмагульского района. Желаю вам крепкого здоровья, семейного благополучия и успехов, мирного неба над головой. Будьте всегда мужественны, дорожите своей профессией и, несмотря на все трудности, верно служите своей родине. С праздником вас! Хезмәттә аеруча зур уңышларга ирешкән хукук сакчыларына район хакимияте, Башкортстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгы һәм район эчке эшләр бүлегенең мактау грамоталары, рәхмәт хатлары, медальләр тапшырылды. Шараны район сәнгать осталары матур концерт номерлары белән бизәде. Безнең Чакмаш район эчке эшләр бүлегендә бүгенге көндә үз эшенә оста караган, үз эшен яхшы башкарган районыбызның кызлары, егетләре эшли. Аларның эшләре көндә үзебезнең район халкы белән бәйле бит инде. Кешеләр бит төрле була. Ул иптәшләр безнең бергә эшләгән иптәшләрем барсында матур итеп тыңлап, барсында да грамотный җавап бирә, аларның кайгыларын, шатлыкларын бүлешергә тырыша, вопросларын решайты. Чакмагыш район прокуратурасы тарафыннан ана капиталын файдалану очраклары тикшерелгән. По действующему законодательству Российской Федерации одним из условий получения сертификата государственной поддержки является регистрация жилья в общую собственность всех членов семьи. Между тем, 7 местных жителей района, направив средства материнского капитала на приобретение жилья в 2012-2014 годах, не исполнили свои обязательства по оформлению его в общую долевую собственность своих детей. С целью защиты интересов 15 детей прокуратура района обратилась в суд с требованием устранить нарушение законодательства. Суд согласился с доводами прокуратуры и удовлетворил их в полном объеме. Фактическое же решение исполнения суда находится на контроле прокуратуры района. Прокуратура тикшерүләреннән соң эш бирүче предприятие тарафыннан социаль пособие бурычы түләнелгән. Прокуратура Чекмагульского района по обращению местной жительницы о невыплате ей работодателям ежемесячного детского пособия проведена проверка. Установлено, что работодателем перед заявительницей в течение 2 месяцев была задолженность по детскому пособию, которая ей не выплачивалась. Вместе с тем, по действующему законодательству Российской Федерации,
Женщины имеют право на получение детского пособия в период нахождения их в отпуске до достижения ребенком 1,5 лет. По данному факту прокуратуры района в отношении директора предприятия возбуждено административное дело по части 1 статьи 5.27 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации за невыплату детского пособия. Директор предприятия оштрафован. Также директору предприятия объявлено предостережение о недопустимости нарушения закона, а также в его адрес внесено представление, по результатам рассмотрения которого виновные лица привлечены к дисциплинарной ответственности. Перед сотрудницей предприятия после прокурорского вмешательства задолженность по выплате детского пособия погашена в полном объеме. Үзгәрүчән һава торышы, бозлавык, юлларда зур хәүеф тудыра. Бу инде водительләрдән дә, җәяүлеләрдән дә игътибарлы, сак булуны таләп итә. За 2015 год на территории Чекмаевского района произошло 24 дорожно-транспортных происшествий, в которых 30 человек получили телесные повреждения различной степени и в которых 4 человека погибли. Особое увеличение дорожно-транспортных происшествий происходит как в осенний, так и в зимний период года. Уважаемые водители, госавтоинспекция убедительно просит вас быть предельно внимательным и осторожным в пути, выбирать скорость движения, исходя из дорожных и погодных условий, соблюдать безопасную дистанцию и правила проезда пешеходных переходов. Во избежание аварий необходимо соблюдать скоростной режим, усилить внимание на дорогах при управлении транспортными средствами. Уважаемые пешеходы, передвигайтесь по дорожному полотну по левой обочине напротив основного потока движения транспортных средств. Также на малолетних участниках дорожного движения устанавливайте светоотражающие элементы для необходимой видимости водителя на безопасном расстоянии участников дорожного движения. Каз өмәләре эшкенә түгел, матур итеп аралашу, күңел ачу чарасы да. Халык хәбәрләре рубрикасына килгән хәбәр нәкъ менә шул хакта сөйләйде. Авыл бизәге булган бәйрәм Каз өмәсе Кесәкәй авылында яшәүче Сафиуллиннар гаиләсендә үткәрелде. Альфира авыл мәдәният йорты мөдире Рәсүл Котельнида оператор булып эшли. Мал-туар, кош-кортны күпләп асрыйлар. Балалары йорт эшләрендә беренче ярдәмчеләре. Елның елында ишле каз үстереп, туганнары, дус ишләре белән бергәләп Каз өмәсе үткәрәләр. Казлар чиста итеп тазартыла. Аннан аларны елга буена төшеп юалар. Киләсе елга да казлар ишелеп уңсын дигән изге теләкләр белән юлның ике ягына каурыйлар сибелә. Балалар һәм үсмерләр өчен социаль приютта тәрбияләнүчеләр янына кунаклар еш килә. Үрнәк авыл биләмәсеннән килүчеләр белән очрашу да истә калырлык булды. Кунаклар көзге көннең яңгырлы, карлы булуына да игътибар итмичә, приютта тәрбияләнүче балалар янына ашкынып килгән. Очрашуны матур җырлар белән башлап җибәрде алар. Сани апаның бу йортка беренче генә килүе түгел. 3нче ел инде ул биредә көтеп алынган ак күңелле, ак яулыклы, ак инәй. Һәр вакыттагыча тәмле күчтәнәчләрен, күңел җылысын салып, күз нурларын түгеп бәйләгән бияләй ыек башларын балаларының үз кулларына тапшырды. Аларга йөрәк түреннән чыккан изге теләкләрен җиткерде. Алгы көнегездә балалар бәхетле булыгыз. Бүгенгедәй булмасын, гомерегез тигезлек белән үтсен балалар. Менә мондагы балаларга шуны телим. Мине ишеткән менә ата-аналар. Барыгызга да әйтер сүзем шушы. Киләчәктә, менә шушы көннәрдә дә шул кадәр матур дөньялар зинһар балаларны җәтим итмәгез. Приютта бүгенге көндә 21 бала тәрбияләнә. Иң кечесе Розалинга 2 яшь,
Ришат белән Илшат исемле абыйлары да аның янында. Мәктәп яшендәге балалар 1-нче санлы Чакмагыш урта мәктәбендә, Чакмагыш гимназиясында белем ала. Дәресләрдән соң төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнәләр, китапханәгә йөриләр. Бүгенге дә очрашуларны алар көтеп ала. Үзләренә булган игътибар, җылы сүз, матур теләкләр, балалык рәхмәтләре белән тулы йөзләренә сөенеч нуры өсти. Гомер бүләк итеп якты дөньяга тудырган әти-әниләре дә яннарына ешрак килеп йөрсә, күзләрендәге моңсулык бераз булса да кимер иде мөгаен. Менә шушындагы тәрбияләнгән балаларның ата-аналарына һәм калган барча ата-анабызга да шуны әйтергә теләр идем. Балаларны шушы шатлыктан мәхрүм итмәйек. Балалар ялгыз үсмәсен. Бала ата-ана тәрбиясендә үсәргә тиеш. Һәм балаларга шуны теләрик. Балалар, сез шушындагы яхшы тәрбия алып, районыбызга, хөкүмәтебезгә, илебезгә кирәкле кешеләр булып, зур белемнәр алып, тәрбияче апаларыгызны тыңлап, бәхетле, тауфиклы булып үссәгез. Районыбызның 85 елыгына багышланган фотосурәтләр конкурсына йомгак ясалды. Минем туган төбәгем дип аталган иҗади бәйгене район үзәк китапханәсе хезмәткәрләре оештырды. Конкурска төрле яшьтәге райондашларыбыздан 100дән артык фотосурәт тәкъдим ителде. Алар үзләренең бар осталыгын, фантазиясын эшкә җигеп, һәр кадрда креатив караш, оригиналь композиция, кызыклы идеяләр чагылдыруга ирешкән. Фотосурәтләрдә районыбызның матур табигате, кичке Чакмагыш, әйләнә тирәбездәге кабатланмас һәм истә калырдай мизгелләр тасвирлана. Жюри агзаларына иң яхшыларын сайлап алуда җиңел булмады. Кызыклы, мавыктыргыч бәйге җиңүчеләре мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Бу эшләрнең барысы да районыбыз юбилеена матур бүләк булды. Кичәдә катнашучылар районыбыз тарихы, аның данлыклы шәхесләре, истәлекле урыннары турында викторина сорауларына дөрес һәм тулы җаваплар бирде. Сәләтле балаларның матур җырлары ям өстенә ям булды. Яңалыклар чыгарылышы тамам. Студияда Илнур Якубов булды. Алдагы көннәрдә дә безнең белән калыгыз дигән теләктә сезнең белән хушлашам. Сау булыгыз.